Безнең Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург татар театры нәкъ 28 ел элек янәдән туды. Бу вакыйга оренбурлылар өчен бик әһәмиятле булды. Бүгенгедәй безнең хәтердә ям өстенә театрыбызның рәсми ачылу тантанасында бик хөрмәтле кунаклар булды. Аларның берсе Ринат Арифҗан улы Таҗетдинов. Ринат әфәнде Ирак юлны якын итеп килеп, безнең өчен дулкынлы булган мизгелләрдә янәшә бездә булды. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге театр тарихының беренче битен ачканда Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, дәүләт премиялары лауреаты Ринат Арифҗан улы Таҗетдинов катнашуы бу вакыйганың татарлар өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен раслады. Шуңа күрә Ринат әфәнде безнең өчен аеруча якын. Хөрмәтле Ринат абый, чын күңелдән күргән бәйрәмегез белән тәбриклибез. Какшамас сәламәтлек, зиһен сафлыгы, мул, татлы иҗат җимешләре сезгә. İlham şişmeniz sayılmasın. İnşaat kanatlarınız dağılmasın. Niyet maksatlarınız